исәнмесез? Исәнмесез. Сезгә менә бик тә бер үзенчәлекле сорау белән килгән идем. Безнең ирем белән танышып тора башлавыбызга тиздән 20 ел була. Шуңа күрә инде аңа сюрприз ясыйсым килгән иде. Фотосессия өчен күлмәк тиктерәсем килә. Ул бик тә оригиналь, шундай заманча матур булырга тиеш. Ясап булырмы икән? Әлбәттә. Әйдәгез без сезнең белән модель сайлык. Мин сезгә берничә эскиз тәкъдим итәрмен. Аларда шамаса без сезгә айрым характерегез буенча айрым бер эскиз ясарбыз. Мин үзем табигать төсләре белән баетылган натураль тукмаларга өстенлекне күбрәк бирәм. Күлмәккә тукма сайлаганда йомшак, җылы төсләргә игътибар итәм. Ул күңелгә самимилек өсти. Хатын-кыз һәр вакыт серле булырга тиеш. Бүгенге көндә ефәк тукмасы күпләргә ошый. Ефәкнең дә бит төрлесе була. Кемгәдер юка ефәк, кемгәдер киресенчә калынрак ошый. Биредә тукма шул кадәр күп, мин хәтта югалып калдым. Жаныгыз теләгәнне сайлап аласыз. Сезгә сюрприз ясарга кирәк була иптәшегезгә, без сезгә икенче төрле тукмалар тәкъдим итәбез. Төсләренә карагач ничектер икеләнәм, матур чыгам икән. Матур чыгар, сез кызларга сак күрсәтербез, сайларсыз. Яхшы. Алайса, әйдәгез әле сезнең тәкъдимгә тукталыйк әле. Үлчәмнәр алынып, эскизлар тәкъдим ителде. Тукмалар сайланды. Аннары тегү процессы башлана. 2 тапкыр киемне киеп карау, ягъни примерка була. Иң соңында әлеге киемгә туры китереп аксессуарлар, аяк киеме сайлана. Күзем шкафтагы киштәләргә төште. Чәчәкле ленталарның әллә нинди төрләре бар. Биредә прокатка алып тору мөмкинлеге дә куелган. Театр кичәләрдә катнашканда киеп тору өчен костюмнарның төрлесе тәкъдим ителә. Мәктәп формасына күзем төшеп, укыган вакытларымны искә төшереп алдым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Укытучы апам булса да күп хатам, куймас кебек икеле. Әлифба эчендә яшәгән хәрефләр минем дуслар шикелле. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, өйрәндем мин санарга. Атлаган сайын мин саныйм да саныймын, һич тынгы юк санарга. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юганы тасым. Заманмы, әллә безме үзгәрдек? Һәр мәктәп үзе теләгәнчә форма тиктерә хәзер. Шакмаклысы, буйлысы, яшеле, кызылы, кайсын телисең? Ретро формалар сагынып сөйләргә генә кала дисәк тә ялгыш булмас. Шулай да соңгы кыңгырау көннәрендә укучы кызларда күрән формаларны күрергә була әле. Биредәге кызларның киңәшләренә колак салыйк әле. Мәктәп формасы алганда нәрсә истә тутарга кирәк икән? Кыз бала тулы гәүдәле булса, бер мәле итәк кигәнче кабарынкы җүй белән тегелгән итәк гәүдәгә ятышлырак күренә икән. Моннан тыш малайларның пиджактагы төймәләр санын да дөрес сайлый белергә кирәк. Нәзик һәм юка гәүдәлеләр өчен берничә төймәле пиджак килешсә, юан гәүдәләргә 2 төймәлене сайлау кулай булыр. Күбрәк костюм яки габардин тукыма сайлыйлар. Алъяпкычлар өчен гипюр, креп атлас, кристаллин һәм ефәк тукымалар кулланыла. Мәктәп костюмы өчен тукыманы саклык белән сайларга кирәк. Мәсәлән, синтетик тукыма аллергия китереп чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә кушылган синтетиканың күләме күлмәкләрдә 30%, костюм шалбар тукымасында 50%-тан да артырга тиеш түгел.
Костюм астына табигый яки ясалма сүстән ясалган тукыма куярга киңәш ителә. Мәктәп формасы белән мавыгып киткәнмен. Минем күлмәк тә әзер булгандыр иш. Сезгә ничек килешә? Урта гасыр стилендә тегелгән күлмәкләр. Кәүдәгезгә ятып тора торган модель сайладык. Узынлыгы да әйбәтәйме? Әйе. Шуңа кадәр килешә булган. Сезгә дә үзегезгә килешә. Тегелеше дә шундый, фасоны да шундый. Бөтен үзегезнең характерыгызны чагылдырып тора торган күлмәк булган. Хатын-кыз ямсыз була алмый, хатын-кыз шибәр була. Моны белмәгән ир-егет әлбәттә жүләр була, дип язган шагыйрыбыз. Менә күреп торасыз, шулай да инде хатын-кызлар арасында да төрлесе бар. Әмма инде үскә кигән кием дә матур булса, бу инде әлбәттә хатын-кызны тагын да нәфисләндерә. Кызлар миңа бүген карап, син курчакка охшаган диделәр. Кичкенәдән һәр кыз бала курчак уйнап үсә. Алдагы сюжетыбыз шул турыда. 2 года назад я увидела работы одной московской мастерицы и очень бы хотела... 2 ел элек интернетта курчак ясаучы Мәскәү кешесе белән таныштым. Аның эшләренә сокланып сатып алырга теләгән идем, бәясе бик кыйммәт булып чыкты. Тукымалар, аксессуарлар, аяк киеме белән париклар сатып алдым да, курчакны үзем тегеп карарга булдым. Лена кичкенәдән рәсем ясарга яратмый, ә биредә образ тудырырга кирәк. Белеме буенча музыкант, икенче һөнәре икътисадчы. Берничә ел банкта эшләп ала, соңгы елларда үзе өчен генә берничә һөнәр үзләштерә. Ләкин иң ошаганы курчаклар ди ул. Это меня очень сильно затянуло. До сих пор я шью взахлеб. У меня очень много идей в голове. Бу эш минем тормышымны үзенә бөтенләй алып кереп китте. Идеяларым күп, хоббим бик ошый. Шуның өстенә материал ярдәм дә китерә. Курчакны ясау өчен нигезенә Нидерландиядән кайткан трикотаж алам. Типшеп, курчак формасын китереп тегеп чыгам. Эшенә халафайбер тутырам. Иң мөһиме эшне теләп һәм кәеф белән эшлим. Эш барышында яхшы фильм яки музыка тыңлыйм. Шул очракта 6-7 сәгатьтән соң нәтиҗәгә ирешеп була. Менә биредә курчак әзер диярлек. Акрил краска белән күзләр ясыйм. Битенә үзем куллана торган румяна сөртәм. Бу курчаклар белән уйнарга ярамый. Алар интерьер бизәр өчен генә. Лена үзе алсу төсләр ярата икән. Шуңа күрә йомшак төсләргә күбрәк стильник бирә. Тематик курчакларны да бик теләп эшли. Алар арасында музыкант, футболист, чаңгыда йөрүче курчакларны да күрергә мөмкин. Лена үзе дә бик мөлаем, сөйкемле, тавышы йомшак. Аның гүзәллеге курчакларында да чагыла. Синдә минем хыялларым, синдә уйларым. Язмыш айырмасын безнең тормыш юлларын. Шәһәрдәшебез шагыйрь Гали Әхмәт Шаһи хатын-кызларыбызга багышлап бик тә матур шигырь юллары язган. Аның шигырьләре шундый сафлык, ихласлык биреп тора. Җиреп табигатьтән сөям кырларында күп йөрмәдем, карашакларны күргәләдем, тик шапкасы шан күрмәдем. Аягына китмә бу кырлардан, санап кайта торган кыр бит ул. Шул кырларда баша кыштырдавы, йөрәкләргә якын җыр бит ул. Песием тылсыны эсе, сызлаган чакта тешем, минем янга килеп җитте. Тешне давалар өчен. Затлы мәсәк, аппак юңлы, үзе шундый сөйкемле. Ак халатны киеп килгән, доктор апа шикелле. Су буеннан үрдәкләр кайтып керде ашыгып, каршы алдым үзләрен. Кайттыгызмы ашыгып, менә сезгә вак балык, вак дисез, вак дисез. Ышанмасаң киләйдә, үзең ашап бак дисез. Мәктәп укучылары һәр даим шәһәрбез язучылары белән очраша. Шундый иҗади кичәдә безнең төшерү төркеме дә булды. 9нчы мәктәп оештырган әлеге бәйрәмдә шәһәрдәшебез шагыйрь, язучылар берлеге әгъзасы Гали Әхмәт Шаһиның шигырьләре яңгырады. Елчинде турбасы, юкнәсиде бикосы. Елгаларына кайтты, ташылар басылдылар. Кояшка карап елмаеп, бүреләр ачылдылар. Тышнан үсте җиле пышты, өзелеп җиргә төште.
Kuş balası jilik kovup ürüp sular içti. Sayırar kuşlar ışıp gitti. Buluttan yeşil tuttu. Tağlarında şeşeklerini krallar düşüp öptü. Yorumlarga akmamakta yorgan sıra buranır. Ay hay şu yorgan diye sayın neler uğramlar. Anne deyip dil aşığa başlay, anne deyip dibenen yürü. Jirnin tortu kışın jinger ışın. Tev adımda en iyi kula kirek. Yıkılganda, tüzler konaganda, yuvatırga en iyi sözü kirek. Şibin degen sen şir etme deyip, yıkılganda yılamaz kayret. Гали Әхмәт Шаһи күпчелек шигырьләрен туган җиргә, мәхәббәткә, гүзәл хатын-кызларга багышлап яза. 100дән артык шигыренә көйләр язылган. Ул җырлар зур танылу алып, халык күңеленә үтеп керде. Ey tuğan yaksu buyların, sonlu ağaçlı dalların, sizi degine dava taba, sağaçlanğan canlarım. Ali Әхмәт ағаның хатын-кызларга багышланган шигырьләре байтак. Бу Алия, Зөлфия, Гөлназым, Сабан үйе гүзәле, Кунак кызы, Фагел кызы һәм башкалар. Безнең шәһәрдә ничә композитор бар, барысы да мен аның сүзләренә язалар дисәм, 60% аның сүзләренә яза җырларны. Чөнки аның шигырьләрендә уларны махсус җырларга тырышатканлыгын күрәсең. Мен için totaldım onun icatına, şiirlerini karab oturasın da nindeydir bir fikir, onun şiirindeki bir fikir, konuya kire de, onun öyleysen bana şiir yazsan şiirin de ne kaybet var. Eğil buranana kalgan papa, yazılar gibi kişiler araşın, Özge görünmegen şiirler beyni, Tuğan ararsa Ödüllerim Opa yanarıma İske alayım Uzman günlerini Orasından erkeği Karattırlar Teresteminde güllerini Мәхәббәт ул хисләр ташкыны, шул ташкынга кердек ашкыны. Очраштык та гомер юлында, минем бәхет синең кулыңда. Мин күбәләк, син дә күбәләк, ишигайда икәү бергәләп. Мәхәббәт гаҗәеп зур бит ул. Мәхәббәт гомерлек җыр бит ул. Истәлекле, мәгънәле шигырьләр һәр вакытта шундый шигырьләр язып торырга язсын сезгә. Иҗат чишмәгесеннән шулай балкып, сикеп, кайнап кара торсын. Biz üstünde uzun yollu tulparlar var idi. Şulaklarını yerlere yigit şaplar var idi. Biz bir davul yigitleri, arıslan gülükleri, Jalidini inişleri, Шәһәрдәшебез Гали Әхмәт Шаһи шигырьләре кеше язмышлары турында уйланырга мәҗбүр итә. Күңелләрне канатландырып, яшьлеккә алып кайта. Яшәргә өмет, көч һәм шаныч бирә. Алга таба да аңа иҗатының баюын, безне яңа җыр сүзләре белән сөендерүен телибез. Бу минем бәхетле көнем, бу минем яшьлек язым. Җир шарын кышып сисәм дә, бетәрлек түгел назым. Гали Әхмәт Шаһи. Һәрбер хатын-кызның җирдә бәхетле булып, яшьлек язларында калуын телим. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.